Достар, бізде қонақта ескерткіш шәхес, зор шәхестердің бірсі Алмас Хамзин өзі. Ну, ескерткіш. Аның талантын, аның ижатын әлі үйренерге де. Айта алмаз достар. Өзін көрерге де, һәм сөйлетірге деген. Өзін көрерге, һәм сөйлетірге де. Рәхмәт дисәм әйтер кешем юк. Әйтсәм генә әтиәнигә, алар мине дөньяга тудырган. Ник тудырган һәм нигә шул турыда сөйләйм мин менә. Бер җәмгыять мине үз итмәде, бер хаким дә кышып үпмәде. Кемгә куеп сөйләйм башкаемны, моң зарымны, сагыш үпкәмне. Гомер буе шуышырга язганы чар өчен канат бирмәгән, сүзләр өчен генә мөгез куйган ахыр миңа Ходай Тәгалә. Шагар өчен тел кигерткән миңа. Тик сүземне зәһәр итмәгән, агы түгел бал чыгара белгән, телем әлдә минем кипмәгән, күзләрем дә минем бүтән төсле ак дисәләр күрәм караны, кара төсләр ак булмый бит инде. Ник аларча әйтим мин аны? Мин яратам горур басып йөреп, бәреп киреп түргә үзуны. Мин хыр күрәм дөреслекне әйтеп, егетләрчә фикер язылны, югайтсыннар алай йөрмә дип, тәртә ватып арба җимереп, рәхәт мәллә яшәү камыт киеп, мүкләк сыер кебек җигелеп, югайтсыннар, акыл өйрәтсеннәр. Җәсин шулай нәрсә кырдың дип, мин әйтермен туры сүзем белән вҗданымны саклап калдым дип. Югайтсыннар күп күрәсең дип, күрәбез шул сукыр түгеллә. Нигә ничек газиз халкыбызның күзләреннән яше түгелә. Без әйтәбез башка төсле итеп бәхет түгел итү хакимлек, хаким булып үз халкыңның бәхете булмау бик зур фәкыйрьлек. Без әйтәбез башка төсле итеп без ут янарбыз да сүнәрбез. Без шуышкан инде шуышарбыз. Сез менә безсез нишләрсез? Сез очарсыз биек болытларга, һаваланып күктә йөрисез. Ни кыланып йөрсәгез дә эштә барбер кайтып күргә керсез. Рәхмәт дисәм, әйтер кешем юк. Әйтсәм генә әтиәнигә минем сүзләрне хуплардай ярый сез бар әлегә. Супер.